Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба кайбер темалар турында. Тортырылган түшәмнәр судан салынып төште, җиһазлар бозылды, 53-нче комплекста яшәүчеләрне су баскан. Уку елыннан укучыларга дәресләрдә кәрәзле телефоннардан файдалану тыела. Укучылар һәм укытучылар бу хакта нәрсә уйлый? Республикада вакцинацияның яңа түрі чыгачак. Ул нинди? Илешінші комплексның 29-нчы йортында яшәүчеләрнең сентябрь айы су басудан башланды. Тарттырылган түшәмнәр судан салынып төште, җиһазлар бозылды, әшьялылар кулларына шилә һәм чүпрәкләр алды. Шәһәрдәшләр сүзләренчә, мондый картинаны үз фатирларында алар һәр яңгырлы көнне күзәтәләр, әмма беркем дә җавап бирми һәм ярдәм итәргә омтылмый. Проблема булган урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Вот такой таз. 3 тазика вылили, вот такой. 45 литров туда входит. Илюся Шакирҗанова 16-нчы катта яши. Ул инде ремонт ясап арыган. Аның фатирына яңгыр яуган сайын су үтә. Тик хәзер вазгыять гадәттәгегә караганда күпкә начаррак. 3 бүлмәне дә су баскан. 6 часов утра встала, собралась вот это самое, на работу было. И все комнаты пострадали. Вся квартира полностью трехкомнатная. Вся. Зайдите сюда. Вот постоянно льется сидеть. Это первый раз такое или уже бывало? Это бывало, но ремонт делали, подремонтировали. Бывало, но не до такой степени же. Төнге яңгырның нәтиҗәләрен бетерү өчен берничә сәгать вакыт, тазиклар һәм чиләкләр кирәк була. Ә моның сәбәбе бер көн элек эшчеләрнең йорт түбәсен алуы дип саный ул. Видите, как льется? Сейчас весь мебель будет. Видите, что творится? Это кошмар. Су басудан башка фатирларда зыян күргән. Идарәче компания вәкилләре биредә яшәүчеләр белән очрашкан инде. Белгечләр экспертиза үткәрәләр, зыянны бәялиләр. На данном доме 5329 генподрядчиком является Волгопромстрой. Было произведено вскрытие кровельного покрытия с нарушением, не предусмотрены какие-то мероприятия по затоплению. Данные квартиры, которые были затоплены, будут обследованы, составлен акт, и генподрядчик будет возмещать нанесенный ущерб. Баш инженер сүзләренә караганда түбәне ремонтлау 15 сентябрьгә кадәр башкарылачак. Коммуналь хезмәткәрләр зыян күргән фатир хуҗалары компенсация алачак дип ышандырды, әмма төгәл вакытны билгеләмәделәр. Айзилә Шәймөхәммәтова, Руслан Бикмөхәммәтов, Ленар Султанов, яңалыклар. Тулы куәткә белем алырга бу уку елыннан укучыларга дәресләрдә кәрәзле телефоннардан файдалану тыела. Ул исә яңа санитар таләпләр дә язылган. Әмма Чаллының кайбер мәгариф учреждениеләрендә мондый практика инде берничә ел дәвамында кулланыла. Мәсәлән, хезмәттәшебез 32-нче мәктәптә булып кайтты. Ребята, проходите в класс, даем телефон. Кыңгырау шыңлау белән балалар кабинетка керә һәм беренче эш итеп алар кечкенә ячейкаларга телефоннарын сала. Кайбер әтиәниләр ашыгыч кирәк була калса, балага шалтырата алмабыз дип борчыла. Ә икенчеләре исә гаджетларны урларга мөмкиннәр дип хафалана. Әмма мәктәптә барысы да контроль астында дип ышандыралар. Укучылар мәктәпкә килгәч, телефоннарын сыйныф җитәкчеләренә махсус киштәләргә калдырып йөриләр. Ә дәрестән соң ул телефоннарын кырып алалар. Кирәк вакытта укучылар тәнәфес вакытында телефон алып әтиәниләре белән элемтәдә була алалар. Ә инде ниндидер көтелмәгән очраклар булса, әтиәниләр шулай ук үзләренең сыйныф җитәкчеләренә шалтыратырга. Кеше һәм өлкән сыйныфларда кәрәзле телефоннардан вакытлыча мәхрүм ителә. Беркем өчен дә искәрмәләр юк, дәресләргә гаджетларсыз. Укытучылар сүзләренә караганда, бу мәктәп укучылары программаны яхшырак үзләштерсен өчен, ә тәнәфес вакытында тере аралашу күбрәк булсын өчен кирәк. Күпчелек балалар бу инициативаны хуплыйлар. Без тәнәфестә дуслар белән сөйләшәбез, уйныйбыз. Ә дәресләрдә безгә телефоннар кирәк түгел, чөнки без уйнамыйбыз, без укыйбыз. Без 5-нче класстан бирле телефоннарны дәрестә бирәбез һәм тәнәфестә без күбрәк уйныйбыз, сөйләшәбез, урамда йөрибез һәм китапларны укыйбыз. Бик җайлырак алай. Алай без отвлекаться итмәйбез, әллә нинди смс-каларга уйнамыйбыз. Дәрес булмаганда без балалар белән сөйләшәбез, уйныйбыз. Тәнәфестә без дуслар белән сөйләшәбез, уйныйбыз. Укытучылар билгеләп үткәнчә балаларның өлгереше арта. Алар контроль эшләр һәм диктантларны яхшырак яза башлаган.
Балалар тикшерү биремләренә әзерләнергә һәм үзләренә генә таянырга өйрәнә. Айзилә Шәймөхәммәтова, Илмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Яңа уку йылы башланды һәм юлларда кечкенә җәяүлеләр саны да артты. Игътибар балалар профилактика чарасы кысаларында автоинспекторлар мәгариф учреждениеләре янындагы җайга салынмаган җәяүлеләр кичү урыннарында кизү торалар. Толырак хәбәрчебез материалында. 2022 елның 7 айында Ярчалда 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 65 юл транспорт һәлакәте булган. Анда бер бала үлгән, 71 төрле дәрәҗәдә яраланган. Еш кына балалар аварияга җәяүлеләр сыйфатында эләгә. Шуңа күрә ата-аналарга юл йөрү кагыйдәләрен өйрәтүгә аерым игътибар бирү мөһим. Мы в течение всего года постоянно повторяем им, как нужно переходить дорогу, как надо вести себя на дороге. Сначала смотреть влево, чтобы машина не сбила. Если она едет, нужно стоять и ждать, когда проедет. Нужно сначала, пока остановится машина, потом переходить дорогу. Статистик мәгълүматларга караганда, балалар белән булган юл транспорт һәлакәтләре август-сентябрь айларында балалар мәктәпләргә һәм түгәрәкләргә әйләнеп кайткач арта. Әйтик, 2021 елның августыннан сентябрьна кадәр республикада 73 юл транспорт һәлакәте булган. Аларда 82 бала зыян күргән. Госавтоинспекция обращается к родителям. Постоянно разъясняйте детям о необходимости соблюдения правил дорожного движения. Учите их ориентироваться в дорожной обстановке. Будьте всегда примером для своих детей в соблюдении правил дорожного движения. Водителей же призываем быть особенно внимательными вблизи детских учреждений, игровых площадок, так как перед автомобилем в любую минуту может внезапно появиться ребенок. Игътибар балалар акциясы 11 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Ярчалыда COVID-19-га һәм гриппка каршы вакцинация дәвам итә. Нисегезгә төшерәбез, прививканы барлык өлкәннәр шифаханәләрендә, шулай ук шәһәрнең сәүдә үзәкләренең берсендә ясатырга була. Моннан тыш киләсе атнадан республикада вакцинацияны яңа ысул белән ясатып булачак. Нинди? Толырак хәбәрчебез сюжетында. Олия Рашитова 7-нче шәһәр шифаханәсе пациенты Чаллы 1 ел элек прививка ясаткан иде. Хәзер тагын COVID-19-дан прививка ясатырга килгән. Кыз сәүдә өлкәсендә эшли һәм аңа көн саен күп кеше белән очрашырга туры килә. Шуңа күрә сәламәтлегем турында алдан кайгыртырга булдым ди ул. Хәзер бөтенсе дә ширли. Үземнең сәламәтлегем өчен ясатырга булдым. Минем гаиләдә барысы да тоже ясатты вакцина. Коронавирус алга таба дәвам итә. Инфекцияны йоктыручылар саны көн саен арта. Моннан тыш алда салкыннар сезонында Сәламәтлек саклау министрлыгы чираттагы тапкыр вакцинацияләүнең мөһимлеген искә төшерә. Ковид яки гриппка каршы вакцина ясату тагын да җиңеләйде. Шифаханәләр шимбә көне дә эшләрен дәвам итә. Кроме того, в поликлинике поступила вакцина против пневмококковой инфекции. Ее тоже нужно сделать перед подъемом заболеваемости ОРВИ и гриппом. Она делается совместно с прививкой от гриппа. То есть этот человек может прийти, сделать прививку в один день от гриппа с пневмококковой инфекцией, либо грипп с ковидом. Если же человек сделал грипп и пневмококковую инфекцию, то ковид он сможет сделать только через месяц. Яңа мәгълүматларга караганда, 2нче атнадан республикада вакцинацияның яңа түрі чыгачак. Спутник V препараты белән борын ашада вакцина ясарга мөмкинлек булачак. Табиблар фикеренчә, назаль вакцина ревакцинация өчен кулай. Коронавирус инфекциясына каршы беренче тапкыр прививка ясатканда Спутник V-ны инъекция рәвешендә ясатырга киңәш ителә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булышам. Исән-имин булыгыз. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. Компания «Толла». Металлопрокат и стройматериалы. Все для водоснабжения, отопления и канализации. Резка и рубка металла. Звоните 77 02 39. Хочешь новую шубку? Спеши со 2 по 14 сентября в торговый центр на Пушкинской. Скидки до 50%. Акция «Меняем старую шубу на новую».